Бар яклапта авыл хуҗалыгы производствосы өлкәсендә районда лидер булган. Башкортстан Республикасының ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Айдар Мөхәррәмов җитәкчелек иткән Урожай токымчылык заводы җәмгыятенең уңган игенчеләре бөртекләргә нигез салуны районда беренчеләрдән башлап һәм беренчеләрдән булып тәмамлады. Урожайлар елдагыча мөһим кампанияга ныклы әзерлек белән килгән. Биредә язның бер көне ялны туйдыра дигән халык әйтемен яхшы аңлап, эшне сыйфатлы башкару өчен бар шартларда булдырылган. Иң мөһиме, кадрлар мәсьәләсенә ныклы игътибар бирелгән. Икмәк үстерүче ялан батырларына 3 тапкыр кайнар аш оештырылган. Шулай хуҗалык идарәсе тарафыннан дәртләндерү чаралары да каралган һәм җәмгыять әгъзаларына хезмәт хакы вакытында түләнә. Ике сменада оештырылган басу эшләре барышы белән үз эшенең барлык нечкәлекләрен белгән тәҗрибәле баш агроном Рәмил Нәбиевнең ныклы контроле астында барган. Безнең хуҗалыкның бүгенге көнгә 9780 гектар сөренте җире бар. Шуның 2960 гектарын мал азыгы өчен, 6820 гектарында бөртекле культуралар игәбез. Бүгенге көнгә иртә культуралар чәчеп бетердек. Сабан бодай 3089, арпа 2116, борчак 1066 гектарда чәчелде. Чәчүдә югары күрсәткечләргә ирешкән Насретдинов Илсур, Фазлыев Денис, Зарипов Азатлар мактау сүзләренә лаек. Чәчү агрегатларын Семенадан измәенче җитештерүчәнлек эшләгән шоферларыбыз Дәүләтов Газинур, Ганиев Венер ларны телгә аларга телим. Шушы көннәрдә кукуруз чәчүгә чыгарга торабыз һәм химпрополкин. Шулай хуҗалык уңганнарының басу эшләрен тиз арада сыйфатлы итеп башкарып чыгуда, әлбәттә, машина-трактор паркын елның елына яңа, заманча, куәтле техникалар белән тулыландырып торудан тора. Безнең хуҗалык бүген кыска срокларда чәчүне тәмамлады. Бу чәчүне тиз рәвештә безгә тәмамларга инде техниканы һәрвакыт яңартып тору, төрле яңа ысуллар куллану ярдәм итте. Безнең чәчүдә барлыгы 7 чәчү комплексы катнашты. 7 культивация агрегаты, төрле инновация кертелгән тракторлар белән чәчкәч безнең тиз рәвештә чәчүне тәмамладык. Быелгы елда да без 3 Massey Ferguson тракторы алынды. Шуннан кукуруз чәчү өчен Шитил Хорш Маэстро дигән чәчкеч менә әлеге вакытта әзерлек бара инде киләү. Хорш Тигр дигән тоже җир эшкәртү агрегатын алдык Massey Fergusonга. Бу тракторлар барысы да куәтле, современный итеп эшләнгән. Һәрберсендә навигаторлар, автопилотлар утыра. Бу безгә нык ярдәм итте шулай чәчүне тиз тәмамларга. Шулай ук без мал азыгы әзерләү өчен Корона BX 770 дигән мал азыгы хәзерләү комбайны алдык. 2 пресс җыгыч Корона, шулай Massey Ferguson пресс җыгычлары кайтарылды. Булар барысы да безгә тиз рәвештә авыл хуҗалыгы компанияларын тәмамларга ярдәм итер дибез. Уңыш өчен көрәш дәвам итә. Алда бик күп эшләр тора. Буларны да урожайлар җиңел аткарып чыгар дип ышанып калабыз. Бары тик һава шартлары уңай торсын, шифалы яңгырлар явып торсын. Ә инде күпме көч, тир түгеп чәчелгән орлыклар, мул уңышлар, гәрәбәдәй алтын бөртекләр белән сөендерсен. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.